менә сезне күбебез Башкортстанның атказанган җырчысы буларак беләбез. Татарстан тамашачысы сезне бер якыннан таныш түгел әле. Әйтегез әле, кем ул Әнвәр Нургалиев? Әнвәр Нургалиев, мин чынлап та сездә Татарстанда әле беренче мәртәбә. Беренче мәртәбә түгел инде килгәнем бар. Менә җырчы буларак мин әле яңарак адымнар гына ясый башладым. Башкортстанда инде мин шул ук Әнвәр, ничә ел менә җырлыйм мин күптән. 91-дә менә мин укырга кергән сәнгать училищесына, Уфаның җырчы булам дип. Укып кына җырчы булып булмый. Шуннан менә академия искусстволарын бетердем. Шуннан 2000 елдан мин зур сәхнәдә. Менә Ихлас төркеме була торган, шуннан аерым үзем эшли башладым. Башкортстанда мине беләләр. Аллага шөкер, елына мин Уфада бирәм 4-5 концерт. Нидә юбилейный мәдәният сарайында. Ну, районнарда Башкортстанда да әйбәт. Әниядер монда килергә вакыт җитмәгән булгандыр. Мин бөтен үземнең эшләгән эшемне үзем белән бәйләмим, кайдандыр миңа килә, мин инде анысын кайдан дигән, Ходай Тәгаләдән килә диясем килә. Минем программам әле качан әзер, мин киләләйм. Әмма ләкин нәрсәдер мине тотты. Быел мин даже үземнең дусларыма да әйтәм группадагы. Менә яңа елга тиклем минем концертлары, шулай тугыз аллар инде әйбәт. Сәхнәдә торыш минем икенче. Минем кайфәт тә икенче, сәхнәдә торышта тойгылар да икенче. Менә яңа елдан соң нәрсәдер менә үзгәрде. Мин аңлаталым нәрсә үзгәргән. Сәхнәдә тору менә просто рахат. Менә чыгам, җырлый башлыйм. Мин элегрәк бирәм районнарда айына бер 5-6 концерт. Әле быел беренче мәртәбә мин чыктым 20 концертлар бирергә. Әйе тавыш арый. Үзем дә арыйм, но рахат итеп арыта. Сәхнәгә чыгам, онытыла. Шундый ниндидер тойгылар, концерт бизә кыен. Тизрәк икенче концертны менә пауза була икән, гаиләне дә сагындыра сүздә юк. Менә концерт тарта мине. Вот мин аңлам, бәлки һәр бернинең үз вакыты. Менә сезгә килүем дә бәлки мине шу вакыты җиткән микән үземне күрсәтергә. Хыялландым мин әллә качан килергә. Киләсе килә, нәрсәдер тотты. Ну, Татарстанга бөтенесе дә омтыла бит инде ул ничектер татарның теге центры да микән. Инде менә җырларга, чөнки анда халык көчне бирергә кирәк. Халыкка кирәкми ул. Безнең халыкка кирәк гадилек микән? Ну, үзләренчә аларга якын итеп җырларга кирәк. Мин җырлый башладым үземчә. Беренче вакытлар дөресен әйткәндә җырлап булмады. Менә мин беренче мәртәбә 99-да булдым мин Стәрлетамак шәһәрендә беренче чыгышым булды. Анда безнең төркем дә юк, әле группа да юк. Ул вакытта ничектер җырлый башладым, җырлап булмай. Авыр җырлана. Шуннан беренче вакытлар, менә Яшен Батырым түгел, мин Ихлас төркемендә җырладым фонограммага. Чөнки җырлап булмый. Шуннан ничектер әзрәк практика булган сайын тавыш ачыла башлады, даже ачылды, менә җырлый башладым. Барыбер нәрсәдер җитмәй. Шуннан сәхнәдән чыгасы китә. Менә сәхнәгә чыгырга да кирәк. Бу җыр бетәме юкмы дип җырлыйм, шундый тойгылар белән җырладым. Җырлар туры килмәде. Шуннан менә дөресен әйткәндә, әлегедә баягы шул вопроска кайта диярләр. Мин бик якын дусым Вәсилә белән, мәрхүм Киев Фаттахов белән. Менә мин аның белән сөйләшә торган идем. Ул миңа һәрвакыт Әнвәр ди, синнән була. Мин әйтәм, Вәсилә, ул минем беренче үзенең менә Айдар Ганештан киткәннән соң беренче концертларына ул мине алды, Ират тавышы белән. Әйтәм, мин бит җырлыйм, нигә мине аласың? Сиңа икенче кеше кирәк. Минем барасы килә анарга, кем генә теләми анарда җырларга. Чөнки ул вакытта анарда шундый нык дәрәҗә, әле дә дәрәҗә, аның дәрәҗәсе калган шулар инде. Әнвәр, син булдырасың ди. Мин уйлыйдым, ул теге мине жәлләп әйтә микән, якын итеп теге без аның белән иң беренче таныштык Уфага килгән вакытта гына Белорусьта. Авыр вакытны мин анарга әйтәм, Әнвәр ди, үтә ул ди. Иң беренче үзең өчен җырла. Үзең ашасаң, халыкка да ашаячак ди. Менә шундый киңәшләр белән әкренләп кенә, бик авыр килде дөресен әйткәндә. Академия, училище бетердем, академия бетердем. Җырлап булмый. Менә шуннан ничектер менә җайлап, буны аңларга йөрәк белән җырларга кирәк икәнен аңладым. Тавыш белән түгел. Вакыт кирәк икәнме барысына да? Бөтен нәрсәне үз вакытта. Мин шулай.
Безнең тамашачыга бит инде сез соң дисең микән дигән җырыгыз белән танылдыгыз. Менә бу җыр турында да бераз сөйләшеп алыйк әле. Ул җыр ничек туды, нәрсәдән чыгып иҗат ителде? Һәм сез ул җырны сайлаганда аның шулай популяр булачагын алдан күз алладыгызмы? Әллә белмичә генә тотындыгызмы? Менә мин хәзер үз гомеремә бер 100дән ары җырлар җырлаганмындыр. Мин һәр вакытта беләм, әле минем үземнең җыр түгел икән. Җырым килеп чыкмаган. Шуннан миңа бу җырны авторы Илмир Залиев, Олег Матшахизовларны язган. Миңа аны тәкъдим итте Илшат Япаров дигән безнең җырчы бар инде. Ул Әнвәр абый менә ди җыр бар ди. Җырлыйсың килсә җырады. Миңа бармады ди. Ул миңа бирүе булды. Анда сүзләрдә ни генә башлана, вступлениесе. Мин аны сыра сиздем, бу минеке икән. Мен беренче ноталары мин аны сразу бу минем җыр дип. Ну, мин аңа әйтәм, Илшатны биреп кара. Мин әйтәм, җырлап карармын. Ну, мин барам әле ышанып бетмим, бу да минем җыр ди. Минеке ул. Ну, минем ышанасым килә, минем әле бар үземнең җырым. Үземнең җырым бар дип әйтәсем килә. Бу җыр миңа калса, теге беренче этап. Минем менә беренче класс деймме. Шуның белән чагыштырып беренче җырым. Әле үземнең минем шундай җыр җырлыйсы килә. Теге белмәйм, күңелләр айкалып чыгарды. Моңгырак җыр дип әйтәсең. Мин моңа җырда минем тембрым ныграк чыга. Тиз җырда ул кешегә ошый. Аңлатып та битеп булмый бит инде. И тембр, чын тембрны чыгарып булмый. Сезне менә быел ТНТВ премиясын тапшыру тантанасында җырчы Иркә рус эстрадасындагы Стас Михайлов белән чагыштырды. Татарны Стас Михайлов дип әйтте. Күпләр сезне Салават 2 дип әйтәләр. Сез үзегез менә бу образларга карашыгыз нинди? Үзегезне кем белән чагыштырасыз? Әллә юкмы ул анда чагыштыру? Ну, чагыштыру дигәннән, минем уйлавымча, Стас Михайлов дип бит инде аны берәр тәбәгенә әйтмәделәр. Элегрәк менә 1 ел тирәсе аны әйтә башладылар. Чагыштырмасы нәрсә кайда? Чөнки мине күпчелек тыңлый хатын-кыз. Уртан буын хатын-кыз тыңлый. Менә 30-40 яшьләр дә бар сүздә. Аның тамашачысы тоже хатын-кыз в основном Стас Михайловның. Салават абый дигәннән, Салават абый инде безнең мэтр. Һәм ничә 28нче сезон уже сәхнәдә. Алай бик сирәк кем уровеньда торалар. Шуннан мин ничә беләм, популярность белән знаменитость тоже ике аерым әйбер. Популярный булып, знаменитый гына була алам дигән сүзне аңлатмый. Шуңа күрә мин аны үзем белән чагыштырырга, әле минем беренче генә адымнарым, мин бу бер адымыңны эшлисең, икенчесен дөрес басмасаң, беренче адымың да югала бит. Шуңа күрә мин әле бер нәрсә дә әйтәм ул темага. Чөнки монда дирәхәлләр. Әмма ләкин менә ТНТВ дигәннән миңа анда бик ошады. Бу беренче мәртәбә минем зур шундый нем булды, премия. Дөресен әйткәндә, миңа премия, ул премия. Миңа важен халыкның ничек кабул итүе. Менә шу зурный. Әллә нинди алтыннарга күмәргә мөмкин, әллә нинди исемнәр бирүләре мөмкин. Халык кабул итмәсә, концертлар җыя алмасаң, аның мәгънәсе ул премия. Туптымал гына син матур булганга менә сиңа премия, или син менә шундый халык килә икән, син артистсың. Халык килмәй икән. Ну, әйтеп булмый, теге аны тоже менә сән аны бит аңлап бетеп булмый. Менә алык нинди генә тавышлар. Бүгенге көндә безнең 5-6 гына артист заллар җыя тотыр. Күп заллар җыя. Бар нинди көчле тавышлар, исемнәрен әйтмим, алар барысында минем дуслар. Әмма ләкин халык җыя авыррак. Җыялар, ну, Фирдус Тимаев кебек, или Элвин Грей кебек, алай җыймыйлар бит инде. Шуңа күрә аңлатып булмый нәрсәдә. Нинди тавыш, шуңа күрә менә алар белән минем тавышны сравнивать итсәң, минеке былай гына, аларныкы былай. Аңлап булмый кешегә нәрсә кирәк. Ну, миңа кажется, минем уйлавымча, кешегә кирәктер күңел, йөрәк кирәк. Ихласлык кирәк. Сәхнәдә эшең, күңелең пычрак булса, теге матурлык, мәхәббәт турында, изгелек турында
Біздің мында ай болмаса аны кішіге барып та жетмейді. Көңілің чиста екен, ойларың изгі екен, менің ойлауымша кішіге барып жетсе, кіші оны көре. Ишітті де, көзі білән де көре. Шулай деп ойлаймын. Әмма сіз бұл етіп кеткен бірнеше генә җырчы халык җыя ала диюгез. Сіз моны ничек әйтә аласыз? Бу татар эстрадасындагы яңа үсешме бу? Ниндидер яңа юнәлешме бу? Бездә бит инде күп кеше чагыштырырга ярата татар эстрадасын рус эстрадасы белән. Ягъни без калышабыз, безнең эстрада түбән дәрәҗәдә үсми, һаман ниндидер кыек якларын эзләргә тырышабыз. Сез үзегез менә татар эстрадасына нинди күзлектән карыйсыз? Миңа калса, менә барысы да бит инде Элвенграйны сөйлиләр икән бөтен җирдә. Фирдус Тимаев инде. Миңа калса, бу безнең эстраданың переходный момент бара. Менә бу сүзнең чын мәгънәсендә. Әле менә Элвенграй ул килеп чыкты. Безнең бит балалар русча катыш татарча сөйләшә күбесе. Менә аның буына кемнәр анарга йөри. Ул менә аларга тыңларга җырчы югы. Вроде анда яшьләр җырлап карыйлар, алар белмиләр яшьләргә нәрсә кирәк икән. Радик чыгып, ул эзләп тапты, нәрсә аларга кирәк икән. Ну, мин аны икенче Шатунов белән, без үзебез Шатуновка бит инде табынып үстек. Бүген яшьләр Элвенграйда табына. Шуңа күрә минем көчә аның булуы кирәк. Һәрбер динең переломный була. Әле минем үчүнгә калса, аның ары беренче этаплары гына, аның үсешләре бар. Мин бер яктан шатмын да, потому что бу безнең яшьләргә кирәк. Әле кайда урамда йөрмиләр, аламалык зыян кылып, алар концертталар, бийләр, җырлыйлар. Миңа бер Ислам хәзрәт минем бик якын дус, ул әйтә, Әнвәр ди, җырлаган кеше белән чигрәк әйтәле ул. Менә диннең общность нәрсәдә, диндә яхшылыкка өйрәтә, җырда яхшылыкка өйрәтә. Берсе дә менә син алама бул, тегеләйт балай дип җырлый, Әнвәр яхшы бул. Әниңне ярат, хатыныңны ярат анда, сөйгәнеңне ярат, туган җир, туган телеңне ярат дип. Шуңа күрә анда аларның яшьләрнең йөрүләре минемчә ул дөрес. Дөресен әйткәндә, Радикның булуы бүгенге нык кирәк иде диясем килә. Ну, минем уйлавымча, бу әле безнең эстраданың переломный шундый вакыты. Переходный. Татар эстрадасындагы продюсерлар турында да сөйләшеп китик әле. Гомумән, җырчыга бүген зур сәхнәгә чыгар өчен, танылу өчен продюсер кирәкме ул? Әллә җырчы аны үзе генә дә башкарып чыга аламы хезмәтне? Ну, дөресен әйткәндә кирәктер, чөнки җырчы үзе генә өлгерә алмый. Без аның продюсерның нәрсә икәнен белмәдек тә, дөресен әйткәндә. Безнең заманда. Әлеге вакытта кирәк, чөнки технологиялар көчле хәзер, интернет ресурслар. Менә сәхнә, сәнгатьнең рие, ул тоже стратегически дөрес төзергә кирәк. Кайда ничек, кайда нинди җыр, кайда нәрсә, нинди җырларга бу вакытта нинди җыр. Шуңа күрә продюсер инде акчаң булса кирәк. Или акчалы продюсер кирәк, син талант булсаң. Шуңа күрә була берәрсенә таланты булмаса, әллә күп акча түк, аны чыгарып булмый. Әзрәк таланты булса, үзенең тырышлыгы булса, ул кеше күтәрелеп китә. Әбәйт әйләнеп кайтабыз менә Радикка. Радик ул элегрәк, электә безнең белән җырлап йөрде. Аны берсе дә аңламыйдыр инде Башкириядә, безнең белән солянкаларда. Кешеләр киеменә аптырап карыйдыр. Ну, менә үзенең продюсерын тапты, бараның, менә Саша бит бик талантлы, башлы, менә мин аның белән дусмын. Радик белән дә, Саша белән дә. Ул да миңа киңәшләр бирә. Әнвәр, вот здесь вот так надо сделать, вот здесь вот так надо сделать. У меня инде якташ буларак, у меня шундый киңәшләр бирә инде. Продюсер булса җиңелрәк. Сезнең үзегезнең бармы продюсерыгыз? Әлегә юк. Булдырыр идегезме? Бәлки килеп чыкса, берәр дөрес миңа менә менә сез бит инде әйттегез. Салават 2 или Стас Михайлов. Миңа калса, мин инде эстраданы әзрәк үзгәртергә икенче юнәлештәр икән. Берәр яхшырак дәрәҗәдәге күтәрергә икән, менә өйрәтүче кирәк бит. Ул менә яхшы машина, менә допустим, менә Toyota, ВАЗ. Икесендә дә водитель. Ну, кайсыдыр аның бу ВАЗда да яхшы йөри. Монарда да, ну,
үйретуші керек. Жыршы да шул кулный. Бірсі аның вазы боларга может, бірсі не боларга может. Бірәс әндәүші болса, әндәүші болмаса болмай. Үйретуші, дұрыс стратегиялар, менә минем теге клип күргәнсездер бит, менә бу соңгы чын икән. Ул шахмат анда тыптым алганында анда кертмәгән инде. Чөнки аның мәгънәсе бар, дөрес адымлар, дөрес ходлар эшләп барырга кирәк. Дип уйлыйм. Әйдәгез, Гайса, бу клибыгыз турында да сөйләшеп китик. Аның режиссерлары булдымы, ничек аның сценарийын барлыкка китердегез? Режиссеры аның шул клипмейкер үзе Тимур, компанияларның исеме там Челәбе егетләре булар. Бик кызык малайлар, тиз эшлиләр алар, озак гына нәрсәләр уйламыйлар. Шул җырның сюжетын карадылар да инде. Ул бит инде бәхетсез мәхәббәт дип атала аның булай ни. Шул менә шул кызны эзләп таптык инде интернеттан минем подписчиклар арасыннан инде. Шулай тиз арада анда ул хатны режиссурасы да кирәкми аның. Анда җыры үзенә әйтә. Шулай төшердек. Бүген инде яңа проектлар өстендә эшлисез. Яңа проект. Әйтергә микән, әйтмәскә микән? Яңа проектны мин Уникска ала бирсә, көзгә бит инде концерт эшләргә торам. Әле без Венгрия белән уйлыйбыз эшләргә берәр дуэт. Аның темасы ни теге? Абыйлар турында инде. Ул миңа шуны бәнекәш кебек. Ул миңа бер тирәдә без әйләндек инде. Ул бала гына иде, бәләкәй генә вакыт. Хәзер гына буйга киткән. Шуңа күрә әле без шундый уйлар белән уйлап торабыз. Минем бүгенге көндә иң зур проект ул Татарстан. Чөнки Татарстанда халык ярата икән, бөтен татар дөньясына син керәсең. Шул. Но бу әйтми, Әнвәр Башкортстанны ташлап чыгып китеп бара Татарстанга ди. Хәзер технологиялар, самолетта ана утырдың, 1 сәгатьлек юл. Машинада да озак түгел, 4-5 сәгать шуңа күрә. Әмма сез иҗатыгызга бәйле нинди хыяллар белән яшисез? Киләчәккә таба. Ну, хыялымның берсе миңа калса, аз гына вакыт, белмим, вакыт җитәрме юкмы? Эстраданы күрәсем килә, более мин аны аңлап та бетерәм дөресен әйткән, но әзрәк икенче дәрәҗәдә. Мин әле менә карадым, җырчыларны менә сездә мин үзебезнекеләр белән чагыштырмыйм, бездә аз гына икенче уровень анда. Тавышлар көчле, әмма ләкин аз гына икенчерәк анда. Күп җырчыларның яшьрәкләрнең мәгънәсе юк җырларында бит инде. Ни җырлаганын белмиләр, нәрсәгә чыкканнарын белмиләр. Яңа бер инде дәрәҗәдә шундый проект эшлисе килә минем. Татар дөньясында. Үзегез катнашындамы? Үзем белән бәйле булган. Үзем дә һәм инде гомумән бер Әнвәрдән генә бит инде эстрада тора алмый, анда артистлар бит күп. Менә бу әйткән кебек, переходны не бара димем бит инде. Шунда бер икенче дәрәҗәдә күрәсем килә, бу минем өчен шундый хыял бу минем. Булай инде бәлки тагын икенче үземнең җырым килеп чыгар дип шундый хыял белән йөрим. Мин аны эзлим, бүген дә җыр эзлим. Миңа җибәрәләр, һәрберсен карыйм. Теге программа тупладым да, все бүгенгә җитте. Акча туздырмыйм әле. Җырлар кыйммәт, бер җырны эшләргә генә анарга бик күп ресурслар кирәк. Яшь талантлар да бик күп, аларның хәленнән генә килми. Чөнки авылларда күп талантлар, укый берсен тыңласаң, анда ушың китә, ничек бу тавыш белән карале, мин уйлап карале, мин дә җырлап йөрим бит, мин аларны тыңлыйм да. Чынлап да, ну аларның җитми, акчаны яныс авыррак. Тәҗрибәдә кирәктер әлбәттә. Да, тәҗрибәдә кирәк. Ярар, Әнвәр, без сезгә теләп калабыз менә шушы хыялларыгызны тормышка ашыру. Без бик зур рәхмәтле, безнең арабызда шундый җырчы пәйда булуга. Рәхмәт. Тамашачы сезне үз мәхәббәтеннән калдырмасын. Амин. Бергә матур яшәргә.